Киләчәккә нигез гаиләдә салына дигән илгәрләребез. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Нәкъ менә нигез салучы гаиләләргә багышланган Игә илтүче юл тапшыруын башлыйбыз. Без бүген кунакта Балык Бистәсе районының Түбән Тегермәнлек авылында. Әссәламу алейкум, әйдәгез танышып җибәрик әле, сезнең гаиләгез зур икән. Минем исемем Регина, миңа 20 яшь. Мин Марат. Минем исемем Дамира. Минем исемем Марат. Минем исемем Ришат. Значит, мен инде булам иң улы, бу семьяда иң улы бала. Мин кичкенә малай дип, Рифат. Минем исемем Алсу, мин киленнәре. Яхшы, менә субханалла таныштык инде хәзер Дамира ханым. Сез инде Дилбегәне үз кулыгызга алырсыз дип уйлыйм. Башта 28 жыл кибеттә эшләдем. Аннары приютта эшләдем 8 жыл. Аннары пенсиягә чыккач эшләбәгә, хәзер җагатайны эшкә урнаштым. Җагатайны кибеттә эшли башладым. Тормыш бит ул шулай, теләсәң инде шартларга куя безне. Балалар алу теләге кайчан туды? Балаларны мин 2009 елны приютта эшли башладым. Югары Тегермәнлектә урнашкан Акшара приюты бар безнең. Мин шунда урнаштым. Воспитатель булып, младший воспитатель булып урнаштым. Тәрбияче инде. Аннан соң инде мин шул җылны Маратны алдык. Мин шул җылны нигә Казанда бит колледжга укырга кирдем. Заочны тәрбиячегә укыдым. Шул шунда укыганда Маратны алып кайттык инде. Алар 8 бала килделәр безнең приютка. Ул бик матур, битләре кып-кызыл, моннан кып-кызыл битләре, чәчләре бик матур. Ул кызлар шикелле җылмаеп кына торадыр. Менә шунда бер күрдә ашады инде ул миңа. Игә төштем дә ирем әйттем, менә бер малай бар, аны дим, бала йортта җибәрә, шуны алыйк микән дим. Ирем дә сразу алыйк диде инде. Аны рап төштек Маратның да бер нигә безгә танышырга төштек. Ул безне бөтен дөнья карап җирде, ашатты инде ул безне, безгә төшәргә риза булды инде ул. Төшкәч инде бәк ошады инде миңа монда. Мин теге приютка да килгәч, балаларга сөйләдем, бәк ошады дип, күп ашаталар икән монда дип. Теге, татар халкы булгач инде монда гел бит ашау ни Кунакчыл инде гаилә, сине бик яратып каршы алганнардыр инде Марат дип кенә. Мөдәррис белән Дамирәнең олы уллары төп йорттан китеп шәһәргә урнашкан чак. Өйдә аулак, әти-әнигә иптәш дә булыр дип сөенә уллары Ришат белән Рифат. Каршы килмәдек. Риза булдык. Марат килгәндә Марат күңелле малай иде. Малай инде хәзердәге монда төште. Тоташа белмәй берсе дигән. Мин инде кичкенәдән үземә энекәш теләгән инде. Может, шуңа да ниткәннәрдер, аласылар килгәндер. Вот мин үземнең энекәшем шикелле күрдем инде менә бер нинди Аермадыгыз инде, аеру булмады, әйме? Бер авырлыгы бар, мин татар телен белмидер. Өйрәнүен тиз өйрәндем инде. Абылай монда эшлисен, тегендә эшлисен, авыл җирлеге булгач, теге бар эшләргә кирәк бит инде, тем более җегет кешегә. Бу гаилә белән мин күптән таныш, үрнәк гаилә, тырыш гаилә, эш сөючән гаилә, авылның бер тотма гаиләсе дип әйтик. Үзләренең 2 балаларын гына түгел, тагын 3 баладагын тәрбияләп, үстереп зур юлга озаталар. Авыл җирлеге башлыгы ялгышмады. Хәлиуллиннар 3 ятимгә тәрбия биргән. Ятим калган балаларны гаиләле итү белән шөгыльләнгән Гүзәлия Баһаутдинова тәкъдим иткәч, алар Регина белән тагын бер Маратны әти-әни итә. Дамира апа белән Мөдәррис абый хәзер дә хәтерлим, ул көнне булдыра алырбыз микән? Булар бит бик кечти диделәр. Минем бер дә шик уянмады. Булар булдыра алырлар дип уйладым. Дамира ханым бик нык кешелекле, мәрхәмәтле, улы йөрәкле кеше. Ул бик уңган булган. Үзенең кешелек сыйфатын бу 2 сабыйга тәрбия аша бирә алды. Килгәчтә әзрәк ятсындык инде, әлбәттә. Ләкин соңыннан апа дип эндәштек инде. Беренче яңа елны каршылар алдыннан әти безне Марат белән икебезне җыеп алды да, әни эштә иде. Ул вакытта яңа ел алдыннан. Менә балалар безгә әти-әни дип эндәшсәгез бик шат булырык диделәр. Без шул үзебезнең бергә беренче яңа елны каршы алганда әти-әни дип эндәшә башладык инде. Субханалла, менә хәтерлисеңме син әле ул көннәрне, Марат? Менә нинди тойгылар, хисләр кичергәнең? Тәвәләр ошады инде. Обращениялары, сөйләшүләре бөтен якын итүләре.
Якын итеп каршы алган, яратып тәрбияләгән Дамира апа белән Мөдәррис абыйның инде барысы да җайландыгына дигәндә, аяз көнне яшен суккандай, Мөдәррис абый кискенә тавырып китеп, бакыйлыкка күчә. Şu bağlarına juvanır indi. Bu bağlar bulmasa ben bir sitem buladır indi İrem bulgaçtayın. Şu bağlar. Özümün bağlarım bular bilen antılıp tırdık indi ezerek. Onlar işte de buldum bitinci şular bile juvanıp tırdım. Bu malayın bir nittiğindi mine. Jiramdan bir de gitmeye. Mene mi şuşunda otursam bunda divan başında oturdu. Eni mindiki. Yine kelime eni mindiki diyeriye. Ne şu ettirip. Oturdu bize var bilen. Күңелгә кирип кала инде балаларның Балалар сүзләре. һәр көн узмайды тора, һәр көн иртүк. Иң Зарифаттан узмайды, анда Ришаттан узмайды. Алар бу бала узмайды, анда Регина узмайды, сеңлем Кушат узмайды. Марат күн сайын узмайды, Марат 2 көнгә бер узмайды ите. Мен шулай көтүп торам инде мен аларны. Шуны әйтәсе килә, без беркайчан да назга, мәхәббәткә кимсенеп яшәмәдек. Безне һәр вакыт үз балалары, үз сеңелләре шикелле күрделәр. Абыйлар да һәр вакыт якты йөз белән кочаклашабыз инде. Шулай абыйларым бөтенесе дә Алабугада укыдылар. Мин дә алар эзеннән бардым. Укытучыга кура кирдем Алабугага. Менә балалар шулай үсеп җиткәч, аларны менә апа белән киңәшлектә инде без Алабугага, университетка укырга кертеп дип уйлаштык инде. Бер-берсенә аңлашырга кирәк, бер-берсенә ярдәм итәргә кирәк. Ярдәмчел туганнардан тыш укытучылардан да уңа Халиуллиннар гаиләсе. Бер ара күршеләре булып яшәгән Земфира Ильясова әлеге гаиләдәге һәрбер баланың укытучысы дисәк тә ялгышмабыз. Бүгенге көндә Марат безнең техникумда 2нче курста белем ала. Ул механик профессиясын сайлады. Менә шунда Марат килде, безгә шундый тәртипле, югалып калучы түгел. Аннан соң кайчагында тәртипле, әзрәк йомшаграк балалар була. Юк, Маратта тәрбие дә бар, хезмәт тәрбиясе дә бар. 5 бала тәрбияләп үстергән Дамира ханымның кулларынан гел тама дисәк тә дөрес булыр. Менә бу бәйләнгән әйберләр ул тудырган матурлыкның бер өлеше генә. Нимәен шулай? Саулык. Иң беренче чиратта телим, озын гомер телим. Шул. Әнигә без ничек дип әйтим, мәңге бурычлы, һәр вакытта без аны бездән бер вакыт ташламыйбыз. Аллаһка шөкер бүген көндәйме. И һәр вакытта дагы сүз бирәбез, туган ташламаска. Мин монда күчкәч инде, бу инде минем икенче тормышым башланды инде. И ничек дим, бәхетле тормышым башланды инде. Шуңа күрә әнигә бик рәхмәт әйтәсем килә. Мине кеше иткән, укыткан, кайдыр дөрес фикерләр биргән инде. Шуңа күрә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Нигә бик зур рәхмәт алганга әйтәсе килә? Абыйларга эшләргә башканга, өйрәткәнгә. Мин әнигә бик зур рәхмәтлемен, чөнки ул безне үз балалары кебек күрде, беркайчан да чит итмәде. Олы канаты астына алып, тиешле тәрбия бирде, дөрес юлга бастырды. Барыбызны да кеше итте. Бүгенге көнгә кадәр дә безне ялга кайткан сайын якты йөз белән каршы ала, киңәшләр бирә. Дустату яшибез, Аллаһка шөкер. Әни һәр вакытта да безгә ярдәм итеп тора. Хәзер дә киңәшләре белән дәген. Сабыр безнең әни, бөтен яктан дагын. Безгә дәген балалар сабыр булыгыз ди. Сабыр төбе сары алтын. Шулай. Аллаһка шөкер. Бүген көн Аллаһка шөкер исән сау яшибез тату. Яхшы менә җигет белә дә таныштырып инде, бик сөйләшүчән җигет безнең. Безнең кичкенә улыбыз Әмирхан. Дамира ханым әле Әмирханны да башлы күзле иткәнне күрергә насыйп итсен дип тели. Әниләр, әбиләр гел теләктә, гел дуасыннан калдырмый инде ул. Тәртип булсыннар инде булар дагы исән сау укып бетереп, исән сау эшләргә урнашырга яссын буларга да инде. Маратым эштә инде, ике буларның икесенә дә Регина белән Маратыма дагы тәртипле булсыннар. Бүгенге көндә мин бик яратам, бик әйбәтләр. Син яратмыйсыңмы? Үземнең балаларымны да бик яратам, келиннәремне дә бик яратам, анакларымны да бик яратам, бик әйбәтләр. Бөтенесе әни дип торалар. Һәр вакыт хәлемне белеп торалар. Кайнанам исән сау, кайнанам белән аралашабыз.
Subhanallah. Менә Дамира ханым, сезгә шушылай бәхетле әни, әби булып әле озак еллар яшәргә язсын. Шушындый ятим балаларны әниле иткәнегез өчен зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, без сезне Балык Бистәсе районының Түбән Тегермәнлек авылында яшәүче Дамира Хәлиуллиналар гаиләсе белән таныштырдык. Бүгенгә өйгә илтүче юл тапшыруы тамам. Киләсе очрашуларга кадәр.